Есенімсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында кыскача. Корга каршы курал күрәк жолда юлым төшемнәре белән көрәш ничек алып барыла. Сезне өйдә көтәләре ярыш юлында патриотик акция уза. Корга каршы күрәк жолда коммуналь хезмәткәрләр тротуарлардан һәм ишек аллары эчендәге юллардан кышкы явым төшем нәтиҗәләрен бетерәләр. Ләкин идарәче компанияләрнең эше җирдә генә түгел, йорт түбәләрендә дә җитәрлек. Аларны да кордан һәм буздан чистартырга кирәк. Безнең төшерү төркеме эш процессын карап кайтты. Илнур Миңнеханов балта остасы идарәче компанияда 3 ел эшли, ләкин карлы кыш аркасында алар бөтен команда белән җыештыручыларга ярдәмгә чыгалар. Әлбәттә, беркем дә үзенең төп эшчәнлеге турында онытмый ди коммуналь хезмәткәрләр. Менә шулай түбәгә менеп, менә шушы парапетлардан карларны төшерәбез инде, булышабыз дворникларга. Быел кар күп бул сәбәпле бозлар хәзер язга таба бузлар барлыкка килә бит инде. Кайбер осталар биеклектә эшләгәндә, икенчеләре җирдә хезмәт куя. Алар җәяүлеләр тротуарларын, керү юлларын кардан һәм буздан чистарталар, җыештыру машина юлы өлешендә дә үткәрелә. Барысы да автомобильләр, бигрәк тә ашыгыч ярдәм бригадалар һәм янгын сөндерүчеләр тоткарланмасын өчен эшләнә. Коммуналь хезмәткәрләргә көчәйтелгән режимда эшләргә туры килә. 6 чорда чыгабыз. Монда килеп җиткәнче 15 минут узадыр. Шуннан соң инде чистартабыз. Сәгать 12-гә хәтле, 1-гә хәтле дә булганы бар. Күп булганда. Комсомол район администрациясе башлыгы хәбәр иткәнчә, башкарма комитет көн саен ишек алды территорияләрен һәм түбәләрне кардан һәм буздан чистарту буенча мониторинг үткәрә. Күпчелек идарәче компанияләр үз бурычларын үти дип билгеләп үтте Ленар Ахмеджанов. Как сказал наш мэр города Набережные Челны и Рустам Нургалевич Миниханов на сессии 13 февраля, что с данными управляющей компанией будут особые, так скажем, совещания. Если они не будут выполнять свои обязательства, то будут предприняты, так скажем, кардинальные меры по смене данных управляющей компаний. Хәзерге вакытта Комсомол районы администрациясе 62-32 комплекста һәм Сидоровка бистәсенең берничә йортында коммуналь хезмәткәрләренең эшеннән канәгать түгел. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Йоршолда салкын тидереп авыручылар саны кимегән, шулай итеп статистика мәгълүматлары буенча узган атнада 2269 кискен респиратор вируслы инфекция очрагы теркәлгән. Шул исәптән 12 грипп очрагы. Авыру күп еллык уртача күрсәткечләрдән 3-2 тапкыр түбәнрәк. Узган атна белән чагыштырганда авыручылар саны 16%-ка кимегән. Сезне өйдә көтәләр чолда шул исемдәге патриотик акция уза. Мәктәп укучылары һәм аларның әти-әниләре чәй ичү әйберләре, открыткалар, рәсемнәр әзерлиләр. Махсус хәрби операция зонасында булган хәрбиләргә хатлар язалар. Шулай итеп алар сугышчылар белән горурлануларын күрсәтергә һәм тагын бер тапкыр аларны исән-сау өйләрендә көтүләрен искә төшерергә телиләр. Филария Хасаншина чәй җыелмаларын тырышып туплый бу бүләкләр хәрбиләр өчен һәрберсенең эчендә сюрприз. Көрәшчеләргә бүләкләр һичшиксез ошар һәм алар бәяләр дип ышана кыз. Без бүләкләр әзерлибез. Бу бүләкләргә бер хат, 2 чәй һәм конфетлар без тыгабыз. Күп кенә укучылар мондый акцияләрдә беренче тапкыр гына катнашмый, алар хәрбиләргә хатлар язалар, рәсемнәр ясыйлар. Укучылар әйтүенчә, бу сугышчыларның рухын күтәрү өчен кирәк. Мин безнең солдатлар белән горурланам һәм бу бүләкләрне җыйгач 23 февральгә алар шатланып алалар. Балалардан килгән хатларына хәрбиләрнең рухын күтәрү турында махсус хәрби операциядә катнашучы Игорь Девяткин да сөйләде. Аның сүзләренчә, солдат өчен аларның көтүләрен, алар турында хәтерләгәннәрен аңлау бик мөһим. Мы тоже получали такие письма, и это было очень волнительное зрелище, так как солдаты, получив каждое свое письмо, очень внимательно его читали, несколько раз перечитывали письма друг другу и делились впечатлениями. Некоторые даже пускали скупую мужскую слезу.
Шоллар ботнада шей жиылмаларын жиберге планлаштыра. Олар 23 февральда хәрбиләр посылкаларына алыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Белоруссия ибрләре күптән инде үзләрен югары сыйфатлы товарлар буларак танытты. Киң үлчәмләре, туңайлылык, ышанычлылык һәм арзан бәяләр. Булары барысы да Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә. Ул Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Хатын-кызлар сапагилары һәм ярым сапагилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар. 100дән артык модель 49 размерга кадәр. Барысы да табигый күннән эшләнгән, кайбер модельләр проблемалы аяклар өчен махсус ясалган. Эта модель зимних сапог имеет подкладку из натуральной шерсти, тем самым согреет вас при февральских морозах. Сапоги изготовлены из мягкой кожи, которая не сдавливает и не стесняет движения. Под высоким давлением и лазерной обработкой кожа плотно спаяна с подошвой. Благодаря этому ваши ноги останутся сухими, даже в оттепель. Ассортиментта барлык сезоннарга берничә 100 пар тәкъдим ителә. Белорусскую обувь покупаю. У меня проблемные ноги, я все время прихожу в белорусскую обувь. Она ценится, конечно, и хорошее качество. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. В город Набережные Челны требуются охранники с удостоверением 4-го разряда. Телефон 8 904 677 29 41.